Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Грипптан ничек сакланырга, чаллыга вакциналар әле кайтканмы? Әлеге сорауга җавапны Ләйсән Ханова белде. Чаллыда бу елның иң масштаблы юл ремонты дәвам итә. Җиңүнең 40 еллыгы урамында төзекләндерү нинди этапта? Чаллы Татар дәүләт драма театры яңа иҗат сезонын ачарга әзерләнә. Беренче спектакль 5 октябрьгә билгеләнгән. Быел театр сөючеләрне нинди премьералар, нинди спектакльләр көтә? Бу хакта Римма Әхмәтова. Чаллыда киләсе атнадан гриппка каршы прививка ясый башлаячаклар. Вакцина шәһәргә бу атна ахырында кайтып җитәргә тиеш. Сәламәтлек саклау идарәсендә әйтүләренчә, аны махсус машина республика шәһәр районнары буенча тарата. Татарстанга әлеге өлкәннәр өчен вакцина кайтарылды. Шушы көннәрдә ул балалар өчен дә булачак. Шәһәрдәшләр гриппка каршы прививка ясауны кирәк дип саныймы? Теманы хәбәрчебез Ләйсән Ханова дәвам итә. Табиблар грипп белән авыручылар гадәттәгечә кышкы каникулдан соң артачак дип фаразлый. Ләкин эпидемия сезоны дип ноябрьдән алып мартка кадәр вакыт исәпләнә. Прививканы бушлай республиканың барлык дәүләт поликлиникаларында ясарга тиешләр. Хәтта учреждениегә беркетелгән булуда шарт түгел дип белгечләр. Быел гриппның А һәм В төрләре булыр дип көтелә. По анализам предыдущего года циркулировал грипп штамма H1N1. В этом году по анализам ожидается повторение, то есть этот штамм будет наиболее распространен. Также циркулировать будет аденовирусная инфекция, риновирусная инфекция. От них, к сожалению, прививки нет, но если вы поставите прививку от гриппа, то у вас будет перекрестный иммунитет. То есть эти заболевания, даже если вы заразитесь, будут переноситься легче. 6-нчы поликлиникада 60 меңнән артык кеше теркәлгән. Табиблар әйтүенчә, прививка ясаткан очракта да авырырга мөмкин. Тик ул җиңелрәк формада үтәчәк. Грипп опасен осложнениями. Осложнения могут протекать в виде пневмонии, очень серьезной пневмонии, в виде бронхитов тяжелых, в виде синуситов, гайморитов. Вот поэтому обязательно нужно прививаться. Противопоказания есть, но незначительны. Только тем, у кого есть какое-то хроническое заболевание, оно в это время обострилось, или есть аллергия на куриный белок. Медиклар әйтүенчә, гриппка каршы прививка ясатучылар саны елдан-ел арту күзәтелә. Кирәк дип саныйм. Минемчә, прививканы эшләтергә кирәк. Врачлар аны юкка гына уйлап чыгармаганнардыр дип уйлыйм. Авырлыклар булганы юк. Җиңел формада гына үткәрәм. Грипптан вакцинаны эпидемия чорына 2 атна кала ясатырга кирәк һәм аның тәэсире 1 елга җитәчәк дип табиблар. Ләйсән Ханова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Капиталь төзекләндерүдән соң 6-нчы шифаханәдә маммография кабинеты яңадан ачылды. Биредә хәзер пациентларны яңа цифрлы аппарат ярдәмендә карыйлар. Табиблар әйтүенчә, 40 яшьтән өлкәнрәк һәр хатын-кыз 2 елга бер, ә инде 50 яшьтән соң ел саен маммография үтәргә тиеш. Әлеге тикшерү күкрәк яман шешен башлангыч стадияда ачыкларга мөмкинлек бирә. Поликлиникада маммограф 2006 елдан бирле эшләде. Ремонт вакытында кабинет ябылып торган иде. Республика программасы нигезендә кайтарылган яңа маммограф нурланышының минималь күләмдә булуы белән аерылып тора. Чаллыда җиңүнең 40 еллыгы урамын төзекләндерү дәвам итә. Хәзер юлчылар җәяүле кичүләрен ясыйлар, тукталыш павильоннары куялар. Исегезгә төшерәм, төзекләндерүне октябрьдә төгәлләү планлаштырыла. Ремонт өчен 840 миллион сум акча бүленгән. Яңа җәяүле юллары, тукталыш павильоннары, җиңүнең 40 еллыгы урамында актив эш бара. Шәһәрдәшләр яңарышка игътибар итеп өлгерде инде. Урам буенча бик күп сәүдә нукталары, сервис үзәкләре урын алган. Беренче үзгәрешләрне дә алар сизде. Юллар яхшы ясадылар, тротуарлар яхшы ясап куйганнар. Кешегә дә урын хабар кайырырга. И автобуслар хайрилар, менә кешеләр менә буламында. Бик әйбәт, яхшы булган, молодцы. Из-за того, что ремонтируется дорога, люди не могут ни остановиться, ни подъехать, неудобно подойти, пройти. Где-то бетонируют, где-то заливают. Но надеемся, что когда закончится строительство и будут остановки, людей будет больше. Җиңүнең 40 еллыгы урамында 500ләп яктырткыч, 5 светофор, 25 тукталыш павильоны булачак. Шәһәрдәшләр биредә җәмәгать транспорты йөри башлавында түземсезлек белән көтә. Сюда, в принципе, ничем не добраться, только вот трамваем. И это, конечно, нужны, все давно ждут. Здесь так красиво, и хочется, чтобы ехал транспорт. Әлеге җиңүнең 40 еллыгы урамы буенча нинди маршрутлар булачагы төгәл генә билгеле түгел. Ләйсән Ханова, Елена Камалова, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Соңғы араларда ипиге бәйлер арту турында көп язалары Руспродсоюз фаразлауы бойынша октябрь айына юғары сортлы будай онынан пішірілген ипи 10%-қа қимәтләнергә мөмкин. Бұл оңышы кемрәк бұл арқасында икмәкнең сату бәясе арта. Мисалға, хәзерге көндә Россия базарында 1 килограмм будай 12 сум тора. Узган ел ул 2 мәртәбә диярлек 300 булган. Татарстанда бәя түбәнрәк 8-10 сум. Җирле икмәк җитештерүчеләр фикеренчә, бөртеклеләргә бәя арту кибетләрдәге ипи бәһасенә нык тәэсир итмәячәк. Ипи бәясе узган ел 10 сум. Быел без саттык 5 сумга. Без барыбер магазиннарда ипиләрнең бәясе төшкәнен күрмәдек. Шуңа күрә дә быел аз гына узган ел уровеньда ипи бәягә ипиләрне сатабыз икән, аннан магазиннарда халык өчен ипиләрнең бәясе күтәрелмәячәк. Әгәр сезнең индидә булса проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безне редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек дәвамында эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне әйтегез. Безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә кирип проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Чаллы Татар дәүләт драма театры яңа сезонга әзерләнә. Ачылыш 5 октябрьгә билгеләнгән. Ул көнне урамда халык өчен җыен тамаша булачак һәм яңа спектакль күрсәтеләчәк. Зөлфәт Хәкимнең тәрәзәдә һаман ут яна пьесасын сәхнәгә Казан режиссеры куя. Театрның яңа сезонга планнары зурдан. Алар хакында хәбәрчебез Римма Әхмәтова. Яшь гаиләнең хыяллары һәм эшен барлык, ират һәм хатын-кыз мөнәсәбәтләре, мәңгелек сораулар. Сәхнәдә тормыш кайный. Казан режиссеры, драматург Зөлфәт Хәким күтәргән теманы үзенчә ача. Премьера Чаллы артистларында зур кызыксыну уяткан. Беләсезме, хатын-кыз режиссерлары белән эшләү ул беренче тапкыр безнең. Шуңа күрә минемчә безнең хатын-кыз халатын, үзебезнең ичке дөньябызны хатын-кыз режиссер күбрәк ачыр. Мөгаен дигән шундый өметтә калабыз. Филүсә роле ул инде начар хатын түгел, ул менә теге тормышта аның барысы да ул хатын-кыз буларак бәхетле булырга тели. Аның да матур иттереп тормыш иптәше Хафиз белән тормыш корасы килә. Узган сезонда Чаллы Татар дәүләт драма театры 300 спектакль куйган, аларны 47 мең кеше караган. Яңа сезонга да планнары зурдан. Уфа, Пенза, Мәскәүгә гастрольләр, бөтен Россия һәм халыкара фестивальләрдә катнашу 5 яңа спектакль. Аларның күпчелеген үзебезнең Чаллы режиссерлары. Берсен Алтын битлек иясе Сергей Потапов, берсен Илдар Хайруллин куячак. Зөлфәт әфәнде белән моннан бер еллар элек сөйләшкән идек, театрыбызга менә безнең өчен менә бер комедия жанрындагы бер әсәр языгыз әле дип, ул бик теләп алынды бу әйбергә һәм Илдар абый Хайруллин белән алар бер ел буе эшләделәр. Бүгенге көндә инде комедия әзер һәм без анда 2019 елның репертуарына кертәрбез дип торабыз. Татар театрына хәзер яшьләр күп йөри, төрле бәйрәмнәргә театрга билет бүләк итү матур гадәткә кереп бара. Быел да яшь тамашачы өчен кызыклы спектакльләр була дип ышандыра театр җитәкчелеге. Яңа сезон 5 октябрьдә ачыла. Римма Әхмәтова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Татарстанда ау сезоны башланды. Кызыл китапка кертелмәгән үрдәкләрне каз, урман тавыгы, бөҗөр, көртле кебек урман һәм кырда яшәүче киек кошларына аулыйлар. Кабан, бурсыкка да ау сезоны ачык. Тиздән ур куяны һәм төлкеләрне атарга рөхсәт биреләчәк. Быел аучылык тәртибендә кайбер үзгәрешләр дә бар. 1 сентябрьдән 15 сентябрьгә кадәр тынлык көннәре кертелә. Бу вакытта сишәмбе, чәршәмбе, пәнҗешәмбе көннәрендә киекләрне атарга ярамый. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина, сезнең белән сау булашам, исән-мин булыгыз. ДНС с 17 августа по 14 сентября. Арифметика выгоды. Грандиозная акция специально ко Дню знаний. Крутые гаджеты и огромный выбор товаров по суперценам. Ноутбук Lenovo IdeaPad диагональю 15 дюймов всего за 13 999 рублей. Арифметика выгоды в ДНС. Прокачай себя перед учебой. Впервые в Набережных Челнах тотальная распродажа меховых изделий. Мутонов 5, норка от 35 тысяч. Действуют скидки и рассрочка с 4 по 9 сентября в Экспокама.